Жауһар сыман ялтырыйдыр аның гөрләп җырлавы. Сәхнәгә ул салават дип аваз салып чыкты. Аннан соң кыңгырау, урсалтау булды. Күпләр аның кыз елларында салават төркемдә эшләвен белмиләр икән. Юкса шунда эшләгәндә бит ул үзенең яраткан тормыш иптәшен очраган. Бүген алар икесе бергә иҗади тандемда эшлиләр. Иҗат җимешләре тудыралар. Бер мәхәббәт җимешләре дә бар, яраткан алтын кызлары. Әлбәттә, тамашачыга аның назлы тавышы якын. Назлы тавышка ия Җәүһәр җырчы бүген ачыктан-ачык әңгәмәгә дә кунакка килгән. Серләрен ачар микән? Хәзер беләбез. Рәхим итегез. Хәерле көн, мөхтәрәм телевизор караучылар. Бездә бүген танылган эстрада җырчысы Арслан кунакта. Хәерле көн, кадерле кунагыбыз. Хәерле көн, Ильяс. Мен сезгә карыйм да, Арсланым, сез шундый хисле җырчы. Кичерешләрегез сәхнәдә ташып тора. Әйдәгез менә шушы хис һәм кичереш нуктасына башлап җибәрик әле тапшыруны. Сезнең тормышыгызда хис һәм кичерешләр нинди урын алып торалар? Гомумән сез хисле кешеме? Кичерешләргә бай кешеме? Яшь чакта күбрәк инде хислерәк, чөнки Дискотекаларда биюләр дисеңме инде? Дискотекаларда биюләр, беренче мәхәббәт, ярату, әлбәттә. Хәзер инде күбрәк аң белән яшибез. Әмма ләкин яхшы кино караганда, яхшы җырлаганда хисләнәм, әлбәттә. Елап җибәрергә мөмкин. Иҗат кешесе хиссез була алмый дип уйлыйм мин. Менә бит. Тирән кичерешләр кайчан килә Арслан ага? Нинди очракта сез менә шундый борчылыпмы, шатланыпмы тирән кичерешләргә? Алар бит хисләрдән тирәнрәк инде, шуңа күрә кичерешләр. Анысы кайсы вакытта килә? Якыннарым өчен әлбәттә. Якыннарым өчен ниндидер хәлләр булганда, ширлегәндә, бала турында уйлар булганда, әлбәттә инде борчыласың, хисләнәсең. Күп хисләр шул яктан, якыннар ягына инде. Балаларга бит инде ата-ананың һәр вакытта да матур теләкләре була. Сезнең теләкләрегез нигә бәйле? Гомумән сезнең теләкләрегез күпме? Һәм дөрес теләк дибез менә. Ничек була ул дөрес теләк теләү? Теләкләр турында да сөйләшеп узыйк әле. Теләкләр теләү. Теләкләр теләү, минем уйлавымча, үземә караганда инде мин нәрсәнедер телим дә, уйлыйм да, онытам. Менә шундый минем. Шул арада юкка чыга менә теләгегез. Әйе, теге күп уйлап, ничек мин ул максатка ирешәм, ничек була дип алай уйлап яшәмим. Мин уйлыйм, менә шулай булса, әйбәт булыр дип уйлап куям да һәм онытам. Менә дөрес теләк дибез анысы, ничек була инде аны? Менә шул дөрес теләк минем уйлавымча. Бик күп теге уйлансаң ул эш турында, ул тормышка ашмый, минем уйлавымча. Инде иң мөһиме теләкләр ирешсен өчен син нинди нәрсәдер эшләргә тиешсең. Бәлки генә адымнар, менә шул эшләү белән син максатыңа ирешәсең. Сезнең өчен кемнәрнең ичке дөньясы кызык булыр иде? Бармы шундый шәхесләр, аларның ичке дөньясына кирип, өйрәнеп чыгу максаты булган? Менә сез инде музыка әһле буларак, бәлки берәр нинди җырчы, музыкантның ичке дөньясын тикшереп карар идегез. Ничек бу мондый уңышларга иреште икән? Гаҗәп, мин шуның яртысына да ирешә алмыйм бит әле, мисал өчен. Минем уйлавымча, рухи байлык һәм иҗат теге бик бәйле берләр түгелдер дә. Рухи бай кеше иҗат кешесе булырга тиеш түгелдер дип тә уйлыйм. Шулаймы? Әйе. Әйдәгез әле алайса, мисал өчен шулык Мадоннаны алыйк. Әлбәттә инде күзәтәсез, әлбәттә инде сокланасыз. Бик талантлы шәхес ул. Бик талантлы шәхес. Менә шул талантлы, аның ичке дөньясында казыну сезнең өчен кызык булыр идеме? Минем уйлавымча, монда күбрәк коммерция, күбрәк менә бу расчет. Уңыш елмаю да бардыр. Уңыш та эштә. Ул бик эшчән кеше, ул менә җир сөреп эшли торган кеше, шуңа күрә ул алга бара. Кем тырыша, уңыш шуңа елмая. Әйе. Кем эшли, әлбәттә. Һәм менә монда инде продюсирование дигән әйбер бар бит инде. Бер ноктага һәр вакытта да инде ул менә ата. Туры тидерә. Туры тидерә, әйе. Сезнең үзегезнең ичке дөньягызда иң ошаган сыйфатыгыз нинди? Үземнеке? Үзегезнеке. Әллә сез алай үзегезне теге бәяләмисезме читтән? Юк, бәяләп булмыйдыр ул. Минем уйлавымча, үзеңне мин инде
рухи яктан мин бик югары шәхес дип сөйләп утырсам, инде ул бик теге Бик көлке хәл матур. булыр. Яхшы, сезнең җавабыгызны кабул итәбез. Сез шундый матур, шундый балкып торасыз, менә бүген дә бар ягызда килгән. Хатын-кыз бит ул картаюдан курка. Сез шундый яшь. Менә шушы яшь булып калу серләре ничек өйрәнәсез? Гомумән, картаюдан хатын-кыз буларак сез бүген ничек качасыз? Иң беренче хәрәкәт. Хәрәкәт. Хәрәкәтләнү, әлбәттә инде фитнес-клуб, әлбәттә мин бик йөгерергә яратам, йөгерәм һәр вакытта. Сез һәр вакытта да Мин йөгерәсез. йөгерәм. Кыш көне генә ул проблема минем өчен фитнес-клубка барып, Монда тапшыруга килеп кергәч тә кызлар сыман фигуралы арслан, мин әйтәм, ничек булай була ала? 5-6 километр көненә йөгерәм мин. 5-6 километр. Менә бу инде минем уйлавымча матурлык кына түгел, бу сәламәтлек тә инде. Шуңа күрә хәрәкәт кирәк. Инде һәр хатын-кыз картаюдан курка инде. Һәр кешенең үзенең серләре бар инде аның. Гомумән, сез күңелегез белән бүген ничә яшьтә? Теге яшь тулган сайын бик күп еллар миңа шу 30 ничә кебек кенә менә шулай үземне хис иттем. Менә шул тирә инде. Мин көткәнем җавап, әлбәттә 18-дә ягыз. Юк, 18-дә түгел. 18-дә ул теге акылда юк, тәҗрибәдә юк инде. Анда 18-дә 33-35 яшь менә. Рәхмәт гадел җавабыгыз өчен. 18 генә диләр монда һәр вакытта да. Сезнең шундый дөрес җавап. Афәрин. Сез бит әле җитәкче дә, шулай бит Арсланы. Менә дигән җитәкче. Мин җитәкче, мин күп еллар җитәкче булып эшләдем, әмма ләкин менә декабрьдә без Казандагы проектларыбызны ябып, мин бу көндә компаниядан киттем. Шушы пандемия дигән афәт сәбәпче булдымы инде? Пандемия иң зур сәбәпче булды инде бу эшкә. Хәерсез дигән каралыймы? Беләсеңме, монда бөтенесе туры килде. Минем үземнең теләгемдә әзрәк менә бу эштән ял итеп, чөнки хатын-кыз өчен җитәкче булып эшләү инде ул бик зур йөк, бик зур авырлык. Шуңа күрә иптәшем дә әзрәк ял ит, иҗат белән шөгыльлән диде. Шуңа күрә әле менә бала белән өйдә һәм укытучы буларак эшлим, педагог вокал буенча инде. Бик әйбәт. Бит инде менә җитәкче турында сөйләшә башлаганбыз икән, бүгенге дөньяда җитәкче өчен иң танылган дөньяви брендлар алар soft һәм hard skillslар, ягъни инде йомшак һәм каты күнекмәләр. Сез башкаларны ничек өйрәнәсез? Гомумән җитәкче булу сезгә җиңел бирелдеме? Җиңел бирелде. Чөнки мин бер яктан дипломат кеше, икенче яктан мин кешеләрне аңларга тырыштым һәр вакытта да. Өченче яктан мин барыбер дә теге җитди җитәкче. Хезмәткәрләр белән ничек табайдыгыз уртак телне? Нәтиҗәгә ирешә алайдыгызмы? Ирешә идем. Монда инде мин аны аңлап та бетерә алмыйм. Ул инде табигый ниндидер сыйфатлар миңа бирелгәндер инде ул. Шуңа күрә миңа җитәкчелек итү авыр эш булмады, җиңел эш булды. Авыр ягы инде ул һәр вакытта карар итү, карар кылу һәр вакытта. Бу ягы кыен сезгә карар. Ул бит беләсеңме, һәр адымда да син карар кыласың. Бәлки генә адым булса да рәсми кагаз кул кую кирәк. Кемнедер эштән куып бирүдән бирелә. Һәм азагы нәтиҗәсе дөрес булмаса да син аның өчен җаваплы кеше. Шуңа күрә менә шуңарда инде ул теге җиңел эш түгел. Ничә хезмәткәр, ничә язмыш синең кулларыңда, бер уйлап караганда. Йөзләгән кешенең язмышы синең кулыңда, дөрес әйтәсез. Төнлә тыныч йоклый идегезме? Берәрсе өчен борчылмый идегезме? Азакы елны тыныч йокламадым. Чөнки күп кешеләр, аларның язмышлары безгә бәйле, шуңа күрә инде менә бик шундый катлаулы вакыт булды безнең өчен. Шуңа күрә инде ниндидер ару да булгандыр инде. Менә бу хәлнең булуына шатланыбрак та киттем. Миңа калса, сез күбрәк безнең җыр дөньясына кирәк. Әллә җитәкче күбрәк тартамы сезне? Менә бу, беләсезме, менә бу кисәк, тормыш кисәге үтте. Мин шөкер итеп аны шулай булырга тиеш булган дип нокта куйды. Хәзер бүтән тормыш башлана һәм мин шулай шөкер итеп аны кабул итәм. Бу инде яңа этап, монда инде яңа хисләр булырга тиеш. Афәрин. Сезнең бит әле гаиләгез турында сөйләшә башлагач, кызыгыз бар икәнен дә искә төшерик әле. Әлбәттә инде иң кадерле сезнең мәхәббәт җимешегез. Кызыгызга әгәр дә инде дөньяның начарлыгы һәм яхшылыклары турында сораса, сез бу дөньяны ничек аңлатыр идегез? Бу дөньядагы начарлыкны, бу дөньядагы яхшылыкны ана кеше буларак, аңа нинди сүзләр аша җиткерерсез? Бу җиңел эш түгел инде. Җиңел түгел. Мин аны шулай өйрәтәм.
Менә үзеңә теләгән мөнәсәбәтләрне син бүтән кешеләр белән шулай ук мөнәсәбәтләр корырга тиешсең. Үзеңә яхшымы бу? Син эшләгән әйбер, син кылган әйбер. Ул аны әйтә, юк, бу яхшы түгел. Әйтәм, менә син аны дустыңа шулай итеп эшлисең, ул аңа да дөрес түгел, аңа карата дөрес түгел бу син эшләгән әйбер. Менә шулай өйрәтергә тырышам. Һәм әлбәттә инде начар, яхшыны без мәктәптә дә өйрәнәбез инде. Мин дә аңлатырга тырышам инде, төрле хәлләрдән чыгып, тормыштан чыгып. Сезгә, сезнең әниегез ничек аңлата иде һәм сезнең әниегез аңлаткан, үзегезнең кызыгызга аңлаткан белән хәзер тәңгәл киләме? Киләдер инде ул, әйе. Намус булу. Сезгә сеңдерелгән бит инде ул бала чакта. Сеңдерелгән. Безнең минем әтиемдә укытучылар, алар инде чыннан да үзләренең тормышы белән, үзләренең үрнәге белән безне өйрәттеләр. Шулаймы? Әйе, алар иҗат кешеләре дә, укытучылар да, аларны бик хөрмәт итәләр. Аларны менә Чаллыда без урамнан барабыз, һәр бер кеше дигәндәй алар белән исәнләшеп бара. Аларны бик хөрмәт итәләр. Алар белән күп аралашалар. Мин горурланам әтием белән. Аларның үрнәге иң зур теге дәрес тә, үрнәк тә ул безнең өчен, әйе. Шул ук начарлык белән яхшылыкны күрсәтмәсе sizga шул ата-ана көзгесе аша төште инде. Әйе. Сезнең үзегез өчен начарлык белән яхшылык нәрсә ул? Ни өчен дөньяда начарлык бар? Ни өчен яхшылык кына түгел? Минем уйлавымча, үзеңә нинди генә авырлыклар булмаса да, син менә бу тирә-юньгә, тормышка начарлык бирергә тиеш түгелсең. Менә бу иң беренче минем кагыйдәм тормышта. Сиңа начармы? Әйе, сиңа начар. Әмма ләкин син нигә бүтән кешеләргә дә начарлык эшләргә тырышасың, әйме? Ул шулай бит инде. Һәм оптимист булырга кирәк тормышта, булышырга кирәк, минем уйлавымча. Менә бу инде төп кагыйдәләр. Еш ярдәм итәсезме? Еш булышасызмы? Яхшылыклар сездән еш тамамы? Тырышам. Якыннарыма күбрәк тә инде тырышам, булдырылган кадәр ярдәм итәргә. Барбы шундый кешеләр яхшылык эшлиләр дә суга салмыйлар, кычкырып сөйләп йөриләр. Юк, мин бер качан да менә мин шулай айттым, юк, алай мин андый әйбер дөрес түгел дә тормышта. Эшләгәнсең икән, син аны күңелеңдә калсын. Унут. Суга сал. Әйе. Киңәш андыйларга нинди булыр? Юк, мин киңәшләр бирүче түгел, Ильяс. Әйе, булай итегез, тегеләй итегез дип тормышка өйрәтергә мин әле теге бик олы кеше дә түгел. Шуңа күрә. Әле тәҗрибәгә туплап килә торган сез безнең яраткан җырчыбыз алайса. Юк, минем тәҗрибә ул минем тәҗрибә. Мин аны үземнең кагыйдәләремне үземә карата. Сезгә карата, ләкин башкаларга ул киңәш булып бара алмый әле. Һәрбер кешенең үз юлы, үз тәҗрибәсе, шуңа күрә инде ул үзе шулай күрә икән, шулай яши икән, аның тормышы, аның юлы. Аны өйрәтергә, аны тормыш өйрәтә ул кешене. Сезнең бүгенге барган юлыгыз ул шулай да яхшы юл? Минем уйлавымча, начар юл түгел. Яхшы. Без инде бераз гына сөйләштек, хәзер инде әйдәгез чәйләр эчеп, әңгәмәне икенче өлешенә дә рекламадан соң күчербез. Чәйләр эчеп алыйк. Яхшы. Чәйләр эчеп инде без әңгәмәбезнең икенче өлешенә дә күчәбез. Әйсегезгә төшерәм, бездә бүген популяр эстрада җырчысы Арслан кунакта. Кабаттан хәерле көн. Хәерле көн. Җырчы кешегә гаиләне саклау бер дә җиңел эш түгел, билгеле. Сез инде менә ничә дистә еллар дип әйтик, күз тимәсен, матур шундый үрнәк гаиләне саклап киләсез. Гаилә учагын саклау сезнең өчен нинди эш ул? Җиңелме, авырмы? Әллә инде гомумән ул турыда уйлап та караганыгыз юкмы? Беләсеңме, уйлап караган юктыр инде ул бик. Яшибез, тормышны корабыз. Иҗат кешесенең тормышы инде ул бер аерым тема. Иҗат кешесе белән мин беләмчә, иҗат кешесе генә яши ала, чөнки аңларга кирәк бер-береңне. Безнең теге ниндидер бәхәсләр дә иҗат турында гына. Булай тормыш корганда без теге бер-беребез белән бәхәсләшеп яшәмибез. Без инде тамашачыларга да әйтеп китик, сезнең инде яраткан тормыш иптәшегез, танылган аранжировщик Наил ага Мортазин. Композитор, аранжировщик, гитарист, Наил. Шуңа күрә инде ул теге әйе тормышта гастрольләр дә күп булды инде. Минем уйлавымча, иң мөһиме бер-береңне хөрмәт итү.
bir-birine ышану. Шундан башка булмыйдадыр гойла. Әйе, ышану һәм bir-birеңнең иреклеген хөрмәт итү. Бу да Димәк, шулай да көнләшүләргә урын юк гаиләдә. Юк. Юк, мин үзем көнчел кеше түгел, Наилдә. Мин кайчактан әйтәм, әзрәк көнләсә, менә миңа Рәхәт булыр иде. Юк, бер дә көнләгәне юк, аның менә шундый кеше инде. Тыныч, акыллы дип әйтәм инде. Мин үзем дә тыныч. Шуңа күрә теге бер дә зур бәхәсләр, Ходай саклаган, менә шулай тормыш кырып ятабыз. Сезгә гаилә тормышында рәхәт. Рәхәт, безгә бер-беребезгә рәхәт, әйе. Мин укыйчагында уйлыйм, минем урында бүтән хатын булса, иҗат белән бәйле булмаган. Бәлки бу тормышның авырлыклары да булыр. Чөнки аңлый белергә кирәк иҗат кешесен. Кайчакта менә ул теге музыка яза башлый да, миңа тимәгез, ишекне ябып куя, там көне буе менә шул гитара белән, ни белән ябылып эшләргә мөмкин ул. Һәм моны кабул итәргә кирәк. Кешенең иҗат процессы бара. Закарга ярамый. Хәзер инде үпкәләмисез, аңладыгыз, шул ишекне япкач инде аңа көне буе тиясе түгел. Әйе. Кызыма да әйтәм, әтиң эшли, кирмә, ярамый анда кергә, әйе. Бу инде теге үзара аңлашуның иң максималь югары дәрәҗәгә җитүедер. Әйе, аңлый белергә кирәк. Чөнки иҗат инде үзенең таләпләре бар, иҗат кешеләренең, аны аңлый белергә кирәк, әйе. Ул һәр вакытта алай түгел инде. Вакыты белән шулай була. Сез менә үзегезне тормышта ничек аңлыйсыз? Үз-үзеңне эзләп табуга сезнең нинди кагыйдәләрегез бар? Мин әлдә эзлим үземне. Әлдә эзлисез. Бер караганда инде җитәкчедә булып карадыгыз, җырчыда. Сезгә монда ошый, әле юкмы, тапмадыгыз? Шундый кеше инде менә. Ниндидер яңа өлкәләрне үзләштереп, укып, мин әлдә укыйм. Вокал курсларында укыйм. Шуңа күрә теге әйе үземне эзлим. Тавышны да эзлим, манераны да эзлим. Шуңа күрә һәр вакытта эштә инде. Җитәкче һәм җырчы билгеле акча китерә торган эшләр. Сезнең өчен акча дөньяда мөһим күрсәткечме? Акча ярата торган кешемесез, Арсланы? Менә булай инде акча яратам дип әйтә алмыйм. Әмма ләкин акча бик мөһим минем уйлавымча бу тормышта. Мөһим әйбер, ул сиңа иреклек бирә. Иреклек бирә. Ничек дөрес файдаланырга бу иректән? Ничек азып китмәскә? Минем уйлавымча иң беренче ул үзеңә, үзеңнең үсешеңә ул акчаны кертү. Теге бүтән бриллиантлар алып, теге тагын ниндидер шундый әйберләргә мин бер дә кызыга торган кеше түгел. Мин эшләгән акчаны үземә, иремә, балама, балабыз да күп кенә шөгыльләнә, укый. Шуңа күрә менә шуңа үз-үзеңә керү ул акчаларны, ул дөрес минем уйлавымча әйбер. Һәм шулай ук инде без бик тә шетелләргә йөрергә яратабыз. Бу инде минем уйлавымча күңел өчен, рухи күңел өчен, үсеш өчен, кызык әйбер бу, әйе. Менә шуңа жәлләмибез акчаны, әйе. Инде шул кадәр бер-берегезне аңлап, теге ишекләрне ябып куйгач, кире кермәгәч, бу инде мәхәббәт буладыр. Шулай да сезнең өчен мәхәббәтнең сере кайда? Кая китә ул? Кайдан барлыкка килә? Һәм кайда кала? Ильяс, бу аңлата торган әйбер түгел минем уйлавымча. Шулай да аңлатып булмый. Ул менә химия диләр бит инде. Күрдең, ниндидер хисләр барлык. Менә Салават җыры бит инде, аның нәрсә турында, аның эчтәлеге бармы диләр. Бу җыр бит теге ниндидер фәлсәфи уйлар турында түгел. Бу менә шул хисләр турында, мәхәббәт турында, ниндидер ялкын турында. Менә шуны хис иткән кешеләр бу җырны аңлый ала. Хис иткән кайчандыр, хис итүче кешеләр. Монда чыннан да менә бу мәхәббәт турында җыр. Ул теге аңлатып сүзләр белән минем уйлавымча мәхәббәтне булмый. Сезнең инде яратылып яшәүгез күренеп тора, чөнки яратылып яшәмәгән хатыныгыз шулай безнең каршыда балкып утыра алмый, матур шибәр булып. Бу гаиләдә сезнең чынлап та мәхәббәт беленеп торамы? Әллә инде бер-берегезгә күнегү, яшәү һәм белмим инде гаиләнең алга бару өчен генә ниндидер бер хезмәттәшлек барлыкка килдеме? Юк, мәхәббәт бар. Бар, ул кала, 100 елларга да кала. Кала. Гасырларга да кала. Кала, ие. Димәк, шулай да мәхәббәт ул гомерлек. Менә теге әйе бар инде, без бер-беребезне хәзер аңлыйбыз, бик аңлыйбыз. Кайчакта ул сөйли башлый, мин аның нәрсә теләгәнен, сөйләгәнен аңлап. Шундый ук серле. Алданрак аңлыйм, әйе. Беләбез инде Наил әфәнде шундый тыныч кеше икәнен, ләкин андый ул да минем уйларны кайчакта укый. Әмма ләкин кайчакта сөйләшә башлыйбыз, ул
гаҗәпләнә. Син ничек әле буйларга җиттең? Ничек әле син моны уйлыйсың ди. Шуңа күрә бер-беребездән гаҗәпләнеп, шатланып, шулай яшәргә тырышабыз. Алсу таңнар атқанда, ой қағытқанда, қызарып құяш батқанда, жүрегім сенің янда. Алсу таңнар атқанда, ой қағытқанда, қызарып құяш батқанда, жүрегім сенің янда. Біздің юллар ойрылса да, қанатларым қойрылса да, сен бит миңа, мен бит сиңа керек. Ауыр сүзләр ишетсәм дә, йыракларга сен китсәң дә, сен бит миңа, мен бит сиңа керек. Алсу таңнар атқанда, ой қағытқанда, қызарып құяш батқанда, жүрегім сенің янда. Алсу таңнар атқанда, ой қағытқанда, қызарып құяш батқанда, жүрегім сенің янда. Кеше һәрвакыт я белем алуда яки үсештә, сезнең өчен белем алу һәм үсешнең аермасы бармы? Сез шулай да бүгенге көндә белем алудамы, әллә шулай да үсештәме? Музыкадан башлык әйдәгез менә. Музыка өлкәсендә сез Җырша Арслан ул белем алудамы, ул үсештәме? Үсештә дә, белем алуда да. Шулаймы? Әйе. Кайда аермасы? Аермасы кеше алган белемен үзләштерә аламы? Тормышка ашыра аламы? Менә шуңардан гына тора. Практик юл белән Әйе, уланы. син алган белемне Ул син- кайчакта менә ябасың да китапны, алып куясың да. Теоретик белем ул калды. Әйе, ул кала. Ул алган белемне син тормышка ашыра беләсең икән, аласың икән, менә бу үсешкә китерә сине. Тормыш күнекмәләре шулай да мөһим. Әйе. Тормышта хатын-кыз буларак сез шул ук Наил әфәнденең тормыш иптәше, кызыгызның әние буларак белем алудамы, үсештәме? Монда күбрәк инде үсештә. Үсештә. Әйе. Барып чыгамы? Ни дәрәҗәдә уңышлы барып чыга ул? Чыга, чөнки менә бала бит инде үссә, ул үзгәреп тора тормышта. Бер вакытта аңа бер әйбер кирәк, аңа теге уеннар, бүтән вакытта инде аңа ана җылысы күбрәк кирәк, кыз буларак, кыз үсә бит инде. Кай вакытта инде ниндидер аңлатмалар кирәк балага. Шуңа күрә син аны күреп, белеп аңларга тиешсең баланы. Әлбәттә. Монда инде минем педагогик белемдә булыша кайчакта, моны теге яшерен батырын түгел. Һәм иң мөһиме минем уйлавымча, ул мәхәббәт балага карата. Нинди генә хәл булмаса, нинди генә проблема булмаса, ул теге икеле алып кайтканмы, ул ниндидер начар эшләгәнме, монда мәхәббәт иң беренче. Мин сине яратам, син минем җан кисәгем, мин сине яратам, һәм калган инде соңдан. Икелесе дә, проблемалар да, башта мәхәббәт балага карата. Менә шундый мөнәсәбәтләр. Менә нинди Минем киңәшләр? өчен, әйе. Музыка турында да сөйләшеп булсак, сез инде әлбәттә әйтеп киттегез, һәр вакытта да бер урында тормыйм, әле һаман да тавышымны эзлим, камиллеккә омтылам. Нинди яңалыкка омтыласыз? Нинди әле бүгенге көнгә кадәр татар тамашачысы күрмәгән бер шартлау барлыкка китерәсегез килә, яхшы мәгънәдә билгеле. Беләсеңме, шартлау салават җыры булды инде, бер уйлаганда. Менә Минем шуны уйлавымча. чынлап та хәзер сез җавап бирә башлаганда мин дә уйлап куйдым, ул бит шартлау булды, ул Бомба яңа булды, аранжировка әйе. әлбәттә, Әйе. башка төрле. Аны ул аранжировканы язгач, мин аны 5 көндән Наил, мин Мәскәүдә булганда язып алды. Мин кайттым да, мин әйтәм, син яңа аранжировка яздыңмы бу җырга? Ул әйтә, яздым ди. Һәм мин тыңлый башладым, әйтәм, Наил, бу бит бомба. Моны әйтәм татар халкына ятышлы аранжировка түгел бу. Моны аңламаячаклар. Ул әйтә, ул миңа сиңа ошыймы? Әйтәм, ошый. Менә ошаса эшләйбез диде. Берничә кешедән фикерләр ишеткән булды, бик аңлап бетермим, ләкин ошый. Чынлап та. Чөнки монда эмоция, чөнки монда энергия бара, хисләр һәм менә без аны Наилдә бит инде бик тыныч кеше, ул әйтә, менә ди мин ди тыныч кеше син күрәсең бит ди. Ә менә бу аранжировка, менә музыка минем иштәге хисләрем ди. Менә мин шундый иштә ди.
Шундап та Шулай дип. шоган ул Наил әфәндегә ул хисләр. Әйе. Шоган алар, тыңлаганда Әйе. тыныч хисләр. Әлбәттә инде мотор җырлар булдыру өчен илһам чыганага да кирәк. Әйтеп киттегез, гаиләгез белән сәяхәт итәргә яратасыз мисал өчен. Шушындый яңа иҗат көчен, яшәү көчен алу өчен сез ниндирәк ысуллар кулланасыз? Әлбәттә инде музыка тыңлау. Шулаймы? Минем өчен иң беренче иҗат чыганагы ул музыка тыңлау. Мин күп музыка тыңлыйм, төрле жанрларда, Ялгышмасам, сезнең гадәти булмаган музыкалар тыңлыйсыз. төрле музыка Бер кимеш тыңлыйм. төрле, Әйе, опера театрына йөрергә бик яратам. Опер яратасызмы? Әйе, бу инде минем өчен тере оркестр тыңлау, тере опера тавыш тыңлау минем өчен менә минем иҗатта минем илһамландыра ул мине, шуннан да дөресен әйтәм. Ә менә сез аңа барганчы нинди идегез дә, операны карап кайтканнан соң нинди булып кайтасыз? Ниндидер иреклек, ниндидер менә күңел күтәрелә, ничек әйтим инде, илһамланасың. Ул ниндидер чистарыну да барлыкка килә. Менә тере оркестр тыңласаң, минем уйлавымча, ул сине ниндидер югары вибрацияларга күтәрә, чыннан да. Шулай да сез чын музыка, классик музыка тыңларга яратасыз. Яратам. Классика музыканы да, көнбатыш музыкасын да тыңларга яратам. Мин үзем классик оперный арияларын да җырларга яратам. Әмма ләкин менә хәзер инде бүтәнрәк, теге эстрада бит инде ул бүтән, жанр бүтән, аның кагыйдәләре, каноннары. Әмма ләкин бу күңел өчен бик яратам. Кеше буларак, әни буларак, тормыш иптәше буларак, гомумән җырчы буларак, яши, нәрсәгә йөрәнәсез, нәрсәгә төшенәсез? Бүген, хәзерге вакытта. Иң мөһим әйбер, мин төшенгән әйбер. Бүгенге көн белән яшәргә. Бүгенге көн белән яшәргә. Әйе. Киләчәк үткән турында уйлама. Әйе, Кирәк бит. кирәк түгел. Кирәк түгел. Планлар корырга кирәк, әлбәттә. Менә мин җәй көне булай итәм, менә минем шулай булырга тиеш дип планлар корырга кирәк. Ул планнар. Яшәргә кирәк бүгенге көн белән. Менә бүгенге көн азакы көн кебек, монда кинолар да бар бит инде, фильмнар да бар. Бүгенге көнне яшисең, азакы тормышының көне кебек яшәргә кирәк. Хәзер инде монда киләсе сорау, әлбәттә, килеп керергә тиеш. Яшәүнең матурлыгы кайда? Тормышта яшәүдә уянасың икән. Үзе матурлык. Әлбәттә. Менә бүген кара нинди матур көн. Без уяндык. Субханалла. Салкын. Мин чыктым машинадан, менә мондый ике атна машина торды, йөрмәдем. Наил йөртте. Менә мондый боз. Съемкага бүген җыенам итәм. Хәзер мин өлгерәлмим бит инде. Менә бу бозны чистартырга керештем. Әле фотосурәткә дә төшереп алгансыздыр, менә матурлык. Өлгермәдем, бик ашыга идем. Менә бу тормышның матурлыгы, менә бу тормыш. Аны яшәргә кирәк, аны тәмләп яшәргә кирәк. Шуңарда гына. Нинди әйтелмәгән сүзегез калды бүгенге тапшыруда? Әйтелмәгән сүзләр күп инде ул. Әйтелмәгән сүзләрне җыр белән әйтербез, Ильяс. Ләкин җырлап үтәрсез. Саубуллашу җыры. Ләкин әле киләсе очрашуны өмет итеп, саубуллашу җыры. Ерак китсәң дә син, озын юллар үтсәң дә син, минем янда синең йөрәк. Авыр сүзләр ишетсәм дә, еракларга син китсәң дә, минем янда синең йөрәк. Алсу таңнар атканда, ай калыкканда, кызарып кояш батканда, йөрәгем синең янда. Алсу таңнар атканда, ай калыкканда, кызарып кояш батканда, йөрәгем синең янда. Шулай һәрбер йөрәктә янәшәдә булып, матур очрашуларга өмет итеп яшик. Рәхмәт бүген безгә кунак булып килгәнегез өчен. Киләсе очрашулар әлбәттә насыйп булсын. Рәхмәт чакыруыгыз өчен. Бик җылы, бик матур әңгәмә булды минем уйлавымча. Рәхмәт. Особый французский стиль, шик, качество и абсолютное внимание к каждой детали одежды. Все это в Капораль. Более 15 лет Капораль шьет женскую, мужскую, казуальную и деним одежду для Европы, Азии и Индии. Теперь Капораль в России. Эксклюзивно представлен в Казань Молл по адресу Павлюхина, 91. Сәхнәдә яраткан җырчыбыз, гаиләсендә менә дигән әни,
Әлбәттә, яраткан тормыш иптәше, булар барысы да шушы безнең яраткан җырчыбыз Арсланы турында. Үзенең серләрен калдырмады, рәхмәт аңа сөйләде. Ә без инде киләсе очрашуларны көтеп калабыз. Рәхмәт бүген безнең белән булганыгыз өчен. Сау булыгыз, мөхтәрәм дуслар. Киләсе очрашуларга кадәр.